Мин сезгә бүген үзебезнең ике җыелма турында сөйләмәкче булам. Аларның берсе кошлар, икенчесе агачларны җыелмалары. Әлеге төр карточкалар безнең бик ихтыяҗ зур аларга. Моңа кадәр инде хайваннар, саннар, төсләр, формалар дигәннәрен чыгарган идек. Әлеге карточкаларда безнең фоторәсемнәр урын алган. Үзебездә яши торган һәм үзебездә сирәк очрый торган берничә генә төрле кош алынды, гомумән шактые үзебездә. Әйтик, сайыскан, тукран. Бу инде безнең шушы Казан тирәсендә һәм Чувашия Республикасы тирәсендәге урманнарда, паркларда төшерелеп алынган фотолар. Каян чыгып шулай дип әйтәм. Бик күп фотоларның авторы фотограф Ксения Богданова. Әлеге карточкаларда безнең якта яшәүче кошлар да бар, һәм берничә генә экзотик кош та бар. Алары да шулай ук безнең якта яши инде аның. Кайсы бер кешеләр шәхси зоопаркларда, мондый зоопаркларда андый кошларны тоталар. Менә берничәсен генә карыйк. Менә тукран. Ул шундый нәни икән, кечкенә икән, без аны рәсемнәрдән зур кош дип күрергә ияләшкән бит инде. Монсы үрмәләш, шулай ук безнең якта яши торган. Сайыскан, шәүләгән, шундый матур кош. Һәм әле бу кошларның аталары белән аналарының төсләре бер-берсеннән аерыла икән, кыяфәтләре белән. Ата кошлар матуррак була икән. Аккош, торналар. Менә монысын күрсәтәсем килә, бик матур. Кошлар турындагы җыелманың авторы, кошлар җыелмасының автор төзүчесе Эльвира Сафина. Ул безнең галимә дә, шигырьләр авторы да. Әлеге җыелмалардагы кайсы бер шигырьләр аның үзенеке. Кош исемнәре 3 телдә бирелә. Урысча бирелә, татарча бирелә һәм инглиз телендә бирелә. Агачлар. Агачларны Эльвира Кыямова төзеде. Монда 10 агач җимеш бирә торган агачлар, 10 агач җимеш бирми торган агачлар. Менә имән, буларны карарга кирәк инде, әлбәттә. Ерактан төшергән вакытта агачны без бүтән килеш күрсәтәсебез килә икән, аның яфракларын, җимешләрен бөртекләп карап булмый. Ерактан агач булып күренә инде ул безгә. Шуңа күрә без карточкаларда фрагментлар итеп аларның бер өлешен бирдек. Балаларга, аңларга, күрергә, танырга җиңелрәк булсын өчен. Әйтик, менә каен, карагыз, шунда матур ул. Юкәләр, өрәңге. Шундай агачлар, шулай ук артында без аның файдасын да, кайда үскәнен дә, нәрсәләргә хезмәт иткәнен дә беләбез. Һәм шулай ук әти-әниләр белән утырыпмы, абый-апалар белән утырыпмы, бергәләп шушындый биремнәрне дә эшли алабыз. Әлеге карточкалар безнең яшь укучыларыбызга да, нәни укучыларыбызга да, аларның әти-әниләренә дә, тәрбиячеләргә дә ошар дип уйлыйбыз.